Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Республика Язучылар берлеге игълан иткән татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесе азагына якынлашып килә. Бәйгенең быелгы үзенчәлекләре һәм кайбер нәтиҗәләре белән актуаль әңгәмә сәхифәсендә бәйгенең жюри әгъзасы, Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин таныштырыр. Әңгәмәне журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Hayırlı gün Rüstem. Hayırlı gün, sevimsiz. Beyge azağına yakınlaşıp dedik. Nominasyada katılışçılar için 1 sentyabrda tamamlandı şekilde. Şuna açıklık kitsek idi. Şundan da mene bu ikinci etap kurulduğumuz şu yabık zor konkursunu. O elbette mevlum olgança Tatar tilin hem Tataristan Respublikası'nda yaşayan başka halkların tillerini sağlığa üstürü meseleler komisyası tarafından uzdırıla. Şundan da mene 1 sentyabrga anda bir barası 10 nominasiya bulsa 9 nominasiya boyunca biz garizalarını, işlerini kabul için tutattık. 1 sentyabrdan roman nominasiyası 1 dekabrga kadar kabul ettiğimiz romanlarını. Zorrak külemli eser bu şana ezerek kubrak bir. Şulay yok. Hem neyse de betere gerek. Biz birincisinde bitinde hatırlasanız birinci etap kuruldurganda bir katı anı keng auditoriyaga yetkirүү, таратуу ишин алып барды, конкурс уздырыла, катнашабыз деп. Һәм чыннан да беренче конкурста 1455 эш килгән иде. 1470 романнар белән бергә. Бу юлы алай реклама эшләмәсәк тә, менә эшләр 1626 килде. 200гә чыннан да үзебездә шаккаттык. Бу елда андый тематик яктан караганда да мен сан ягынан гына түгел, иштәлек ягынан караганда сөенерлек әсәрләр булыр кебекме? Иң беренче, менә шу беренче конкурска ясап эткәндә, чыннан да менә ул бит инде ул конкурсның нәрсәгә кирәк инде бездә конкурслар күп дигән сүзләр дә булды бит инде. Ләкин бу масштабы ягыннан бөтенләй икенче төрле булды. Анда менә ахырдан инде эш беткәч, конвертларны ачкач, мин бит тикшердем. Татарлар кайда яши, шуннан кешеләр катнашканнар. 20дән артык төбәктән инде кулына каләм алып милләттәшләр катнашкан. Әлбәттә менә Башкортстаннан беренче җиңүче безгә танышылмаган авторлар да җиңделәр бит инде. Гомумән хәтта үсмерләр өчен хикәядә мәктәп баласы җиңде югары класстагы Апас районыннан. Алар бит инде үзенә күрә ябык конкурсның шушы гаделлеге турында сөйли. Иң мөһиме менә безнең бит инде конкурс уздыруга түгел максатыбыз. Беренче чиратта, әлбәттә, бүгенге көндә актив яза торган язучыларга стимул этәргеч бирү. Яңа әсәрләр тудырырга интип максатларыбызның берсе. Икенчесе менә сез әйткән шушы кызыксындырып конкурслар белән яңа исемнәр табу. Бөтенләй безгә танышылмаган яшьләрне дә бигрәк тә инде. Өченчедән инде менә шушы әдәбиятыбызга, безнең укучыларыбызга яхшы әсәрләрне булдырып, аны пропагандалау. Дөресен әйткәндә менә беренче конкурста җиңгән һәр әсәр, инде зурлар өчен дип әйтәм инде, Казан утлары журналында басылып чыкты. Мисал өчен сез әйткән менә романнарны алсак та, беренче урынга Фәс Хаким дә, Фирдәүс Хималдиновның хан урдасы үзбәк, шулай Равил Сабырның романнары да алар дөнья күрделәр. Икенчедән, шушы җиңгән әсәрләр һәммәсе дә Татарстан китап нәшриятында китапларда басылдылар. Өченчедән, Татарстан Язучылар берлеге ул авторларны, ул әсәрләрне пропагандалау өчен дәвам итә. Аларның кайберләре тәрҗемә ителде. Рус теленә түгел, хәтта мәсәлән Зөлфәт Хакимнеке алман теле, немец теленә тәрҗемә ителде. Быелгы конкурска килгәндә әлбәттә әлегә менә 8 роман инде килде. Узган 15 иде. Әле вакыт бар бит әле, ул ахырган килә гадәттә. Мөгаен минем уйлавымча әсәрләрнең сыйфаты начар булмастыр. Чөнки беренчедән сан сыйфатка да күчә бит, сайлап алу мөмкинлеге дә була. Икенчедән планка куелды бит. Планка да куелды. Беренчедән планка куелды. Шуннан да түбән язып булмый бит инде. Икенчедән мин барбер үзем татар әдәбияты ул торышы яхшы дип саныйм. Бары тик безгә шулай дәрәк үзебезнең шушы глобаль шартлар аны пропагандалауына җитми калыша. Безнең язучыларыбыз бар, әйбәт язучыларыбыз бар. Шуңа күрә бу конкурста үзенең яхшы әсәрләре белән сөендерде дип уйлыйм. Инде хәзерге вакытта менә эш ничек тора, без инде шушы эшләрне жюриларга таратабыз. Жюрины без хәтерләсәгез, узган елда сырытып сакладык. Бу елда объектив булсын өчен аларның исемнәре ахырга хәтле сырытып сакларга тырышачакбыз. Анда бик кызык безнең эшләр укыламы дип инде әйтүчләр бар инде. Һәр эшне эш кеше укый. Һәр эшне жюрилар беренчә бит инде шәриклекләрдә җибәрәләр бит. Һәр кайсын бер кеше укып рецензия яза. Аңа күрә һәр эш укыла. Әле
ул бик кызыклы хәл булды. Ирактан бер абзый кеше килгән инде. Шигырьләр белән катнашырга конкурстан. Мин нишләп почта ашагына җибәрмәдегез инде? Без бит төрлечә кабул иттек. Юк инде, үзем барып күрим, яки җитмәс ди инде. Тапшыру. Татып карамыйча шам Әйе, хатын да җибәрде ди, менә шигырьләрең әйбәт синең дип инде, мин дә сөендем. Ул эшләр бармы соң ди. Мин инде Ирактан килгән кеше бит инде, күрсәтим инде. Бер шкаф тулы бит инде, ачып күрсәттем, ул шаккатты инде. Шуннан ул әйтә, да ди. Безнең ди татар сәләтле халык шул ди, талантлы халык шул ди, акча күрсәткән хәтта романда яза ди. Мин инде аны бик көлеп кенә калып иттем дә, ул абыйның сүзләрендә шуннан да хаклык бар. Ул бит һәр өлкә игътибарга бәйле. Игътибар таләп итә. Менә бу инде игътибар, менә шушы конкурс белән без кузгатып җибәрдек кешеләрне. Ул татар матбугатына да игътибар булса, ул бит инде икенче төрле басышка менә. Менә ул абыйның сүзе дә шулай, безнең татар талантлы халык, ләкин аның менә татар әдәбиятына игътибарын әле Мин бәясе булганын тыярга тиеш инде. Мин там бер генә әйтеп китим. Әлбәттә бу хәзер инде жюрилар укыйлар. Алар бары тик псевдоним белән генә эшне бәялиләр. Һәм ноябрь ахырында шушы 9 номинация буенча эшләрне без шорт-листны дип әйтик, ун һәр номинациянең 13-не псевдоним белән бастырып чыгачакбыз. Татарстан Язучылар берлеге сайтында, безнең Татмедиа журналларының сайтларында. Һәм инде 1 декабрьдә шушы җиңүчеләрнең конвертларын ачып. Инде роман җиңүчеләрен ул февраль аенда билгеле була. Барлык җиңүчеләрне дә шул халыкара туган тел көнендә 21 февральдә котларбыз дип ниятләп торабыз. Амин, шулай булсын. Көтеп калабыз. Бик рәхмәт. Исәнлектә күрешик. Амин.